Сәлам дуслар, мин Гөлназ Галимуллина һәм миннән сезгә лайфхак. Без бүген сезнең белән менә шушындай косметичка тегергә өйрәнәбез. Безгә кирәк булачак миллиметрлы кәгазь, шулай ук альбом бите я дәфтәр бите дә ярый. Линейка, каләм, кайчы, акбур, энә белән җеп, булавка, замок һәм тукыма. Минем тукыма баллон дип атала. Шулай ук мембрана, дюспо, я кожзам булса да әйбәт була. Башладык. Иң беренче чиратта безгә менә шушындай выкройка ясарга кирәк. Димәк, косметичканың озынлыгы 15 см, биеклеге 8 см һәм киңлеге булачак 7 см. Менә шушы саннар белән үзегезнең я дәфтәр битенә, я альбом битенә, я шушындай миллиметровкага төшерегез. Сайланган тукыманы сул ягы белән өскә таба куябыз. Мин 2 кат итәргә булдым, чөнки тукыма югарак. Һәм шушы тукыма өстенә изнаночный ягына куябыз выкройканы. Һәм төшерәбез. Кырыйларыннан 0,5 см припуск калдырып кисеп чыгабыз. Детальны сул ягыннан уң якка таба әйләндерәбез. Һәм кырыен бөкләп, замок кырыена типшеп чыгабыз. Ике якында шулай итеп типшеп чыккач, машина белән тегәбез. Замокны тегеп куйдык. Хәзер инде бу изделияны сул ягына барабыз. Хәзер менә ике ягыннан тегеп чыгабыз. Ике яктан да тегеп чыктык. Хәзер менә шулай итеп почмагын алабыз. Һәм менә шулай итеп туры китереп тегеп чыгабыз. 4 ягыннан да. 4 почмагын да тегеп чыктык. Хәзер уң ягына барабыз. Косметичкабыз әзер. Сез дә минем киңәшләргә таянып, нәкъ менә шушындай косметичка ясый аласыз. Косметичкагызны фото яисә видеога төшереп, Кореев театрын билгеләп историягә куегыз. Ә без репостларбыз. Уңышлар сезгә!